Аманат журналының 2019 жылда өткөрүлгөн язылда бөлек оюнунда жеңүүчү Борай районунун Борай ауылынан Азалия Валиева журналыбызда телефон утуп hem bunu bölekleybiz. Aferin Azalия. Рахмет. Şulay bizge hazır bilet dedim. Telefon da var jurnaldan. Kutlu bolsun bilen. Ныкматур булган. Рахмет. Бирге әйтәсең килә иде. Зур итеп рәхмәт. Хазинага Башкортстан һәр тарафын һинең тулы кабынган уралымдың күкрәгендә йондыз булып, уемда һин, канымда һин. Башкортстан газиз әсәм, кин ватан куәт алып, мәңге балкы, мәңге яшәп, Башкортстан газиз әсәм. Азалия минем бик тырыш укучым. Ул бүтә конкурсларда да катнашырга тырыша. Шигырь конкурс, шигырь сөйләү конкурслары, мәктәптә, республикада, районда үткән олимпиадаларда катнаша. Һәм җиңүгә лаек була. Бик тырыш, бик акыллы укучым минем. Балалар укыйлар, семьялар белән язылалар бу журналга. Башкорт теле дәресләрендә бик файдалы бу журнал. Балаларны укуга ялеп итә. Статьяларыгыз, журналдагы чыккан шигырьләр, әсәрләр балаларга бик файдалы дип уйлыйм. Аманатка язылыгыз, аманатлы булыгыз. Туган телем, минең моңлы телем, әсәм биргән изге телем, сафландыра, рухландыра, минең газиз башкорт телем. Туган телем, минең данлы телем, күптә күргән алтын телем.